Сәлем дуслар, Татар чартның шираттағы шығарылышында сізні мин Гүзәл Зияддинова сәлемдейм. Ниһаят, бигрәк ұзақ тыйылған қыш айларынан соң, жылы җиле белән иркәләп, күктән нур сирпеп, күңелне күтәрүче ягымлы язда килде. Язда ничектер тирән итеп сулыш аласы, күкрәк тутырып сулыйсы килә. Хит парадыбызга да яз сулышы кертергә булды. Бу юлы сезгә дуслар өр-яңа язгы клипларны тәкъдим итербез. Алдан ук исегезгә төшерәбез. Җырларны рейтинг буенча тезмибез, аларны фақат бер-бер артлы тәкъдим итеп барырбыз. Димәк, быелгы язда татар эстрадасы нинди яңа клиплар белән тулыланды икән? Аларны күрсәтү бездән, ә менә клипларның кабул ителү ителмәве сездән тора, хөрмәтле тамашачылар. Татар чарт бәйсез, ә димәк, гадел хит парад. Башлыйбыз. Татар чартның яңа клиплар чыгарылышын Илшат Сафинның «Гомер» клипы белән ачыйк. Клипта күбегезгә таныш Роберт Абый Галиев та төшкән. Съемкалардан соң берәр айлап вакыт узгач, Роберт Абый вафат була. Бу клипны Илшат аның якты истәлегенә багышлаган. Карыйбыз. Сине яшьлек, гүзәл яшьлегемдә җырларыма кушып җырлыйман. Мен сынаудан торган тормышымнан бу дөньядан һич тә туймыйман. Гомер, гомер, гомер үтә бирсен, уфтанмыймын еллар үткәнегә. Яшим сулыймы ханыда бәхетлеме, кояшлы көннәрен көткәндә. Гомер, гомер, гомер үтә бирсен, уфтанмыймын еллар үткәнегә. Яшим сулыймы ханыда бәхетлеме, кояшлы көннәрен көткәндә. Дуслар, соңгы арада артистларыбыз арасында төрле образларга кереп видеолар төшерүчеләр артышлай бит. Рамил Шараповның «Шәрәп җаны» мәсәлән, халык арасында авторның үзенә караганда да күбрәк таналу яулады кебек. Артистлар тормышы эстрада хәлләренә пародияләр ясауда Ләйсән Гыймаева, туктагыз, юк, Җиләк Кычытканова да активлашты. Ә бүген ул яңа җырында тәкъдим итә. Сез уңайнан сез чәй яратасызмы? Кытайларда чәй ичә, индусларда чәй ичә, урыс Иван чәй ичкәндә үзбәк яшел чәй ичә, башкортларда чәй ичә, булмаса кымыз ичә, татар гына кара чәйгә сөт салып тәмләп ичә. Итә, чашка астыннан ипләп кенә. Кем дисезме татар гына шикәрләп чәйләр ичә. Итә, чашка астыннан ипләп кенә. Кем дисезме татар гына шикәрләп чәйләр ичә. Чираттагы яңалык татар эстрадасының җырлы гаиләсе Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлардан. Дуслар, шагыйрьләр еш кына шигырьләр уйлап чыгарылмый, алар тормышта булганнарга нигезләнеп языла диләр. Соңыннан ул шигырьне көйгә салып, тормышчан җыр туа. Шулай да мин сезгә гомерегез якты, матур вакыйгаларга бай булсын дигән теләгемне җиткерәм һәм клип карарга чакырам. Күренмидә ушы кырыйлары, күңелләрне сарган караңгы. Мәхәббәтне саклый белмәдек, бар
Uşasılar kile yaptığa Pişire kür Sözüm ağır bolsa Düzen barı bala hakkına Unutulan suyun azlarımız Uşasılar kile yaktığa Kişire kır Sözüm ağır bolsa Düzen barı bala hakkına Dostlar, dünyada en güçlü his neydi deb sorasam, muhabbat deb javob berer көбегез. Чынлап та, bir-biringni ko'z qarashingdan da anglay bilu, sevgan yoringning seni qadrlab, yaratib turuын tuyu, aning yurak tibishin eshitудан da lazzat alu. Muhabbatning shin aslı shuldir. Yolg'izlarga muhabbatlarin tabarga, endi sevgan yorlari bo'lganlarga, alarni saqlarga, barchag'izga da Сыю хисләрендә иркәләнеп яшәргә телим. Әширатта Рафис Калимуллин клипы. Yanlarında yeri idem üzüm Terle sebep tanıp yoktan da Esinlikler göremedin şulu mini Alıştırıp koydun yatlarına Düşlerime kilip kerresini Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Düşlerime kilip kerresini Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Tag'in oz g'ina vaqt o'zgash, ağaçlar yaproq yorib, yerni yam-yashil gilamday shiram qoplar. Tabiat anglatib bo'lmaslik xush hislarga ko'milib, motorligi bilan suyundirar. Bulunlarni ko'z qamashtirilib tuslarga vanib shashaklar shigar. O'rmonlarda isnab qo'yib bo'lmaslik ilis shiram islari anqiy boshlar. Ko'z oldina ketirdingizmi? Шушы күз аулауларыгызны онытмыйча тойгыларыгызны югалтмый торыгыз. Әлеге рәхәт халәтне чираттагы клипны карап, тагын бер никадәр сызык әле. Шаулы урман, җилләр искәнедә. Шаулы урман, җилләр искәнедә. Сагындыра әниемнең ямап биргән күлмәкләре, әллә шуны киеп үскәнегә. Күлмәкләре әллә шуны киеп үскәнегә. Hürmetli yazılışlarыбыз, sizning huzuringizga tag'in bir yangi klip taqdim etам. Elvira Хамматовадан булыр ул. Искитмәле табигать күренешләре, суның әйтерсеңлә уртасына кадәр җитүче озын агач басма, ям-яшел урман. Дип, җыр мәгънәсе генә сөендерә торган түгел. Ярый, клип эчтәлеген сөйләп тормыйм, бергәләп карыйк.
өзің хисләрем алдадың, Күгеме ойылы алмадым, шәмутын ұшаққа алыштым, мәхәббәт юк дейіп ялғыштым. Сен өзің ераққа ашқындың, тіләгің сен шын ғашырдың, жүрегің ятларға сөз қатты, жан тәнің башқаны яратты. Сен өзің ясадың ялғышыны, сен өзің жемірдің тұрмышыны, ашығып оранны негіздің, сен өзің ғайыпілі, сен өзің. Бәйсіз хит парадыбызда бүгін тағын бір жырлы ғайлә. Рафил Жәләлиев белән Эльмира Гыйльфанова. Әлегә кадәр клипларда үзебезнең Татарстан табигатын карап хозурланган булсагыз, хәзер сезне Рафил һәм Эльмира белән Төркиягә чакырабыз. Андагы матур урыннарга карап, үзегез барып кайткан күк булыгыз әле. Жәләлиевларның мәхәббәт, сөю тәме турындагы җыры виртуаль сәяхәткә юлдаш булыр. Күзләреңә карыймын, яратуың аңлыймын, сөюләреңне юк димә. Кочагыма кер әле, бер яратып әле, хисләреңә юк димә. Йөрәк ясуымда син, йөрәк януымда син, сөюләрдә адаштырып яратырганы да син. Йөрәк ясуымда син, йөрәк януымда син, сөюләрдә адаштырып яратырганы да син. Татар чартны патриотик рухтагы җыр белән йомгакларбыз. Татар милләтеннән булуыгыз белән горурланып, татарлыгыгызны онытмыйча, рәхәтләнеп ана телебездә сөйләшеп, балаларыбызга да тарихыбызны, туган тел һәм мәдәниятне хөрмәт итәргә, яратырга өйрәтик. Фирдус Темаев, Шакур һәм Резида Әхмәтвәлиева да менә шул турыда җырлый. Мин татар нәсел ағашым, шул җирдә тамыр алган, шул җирдә ата-бабамның тазлы тирләре тамган. Татар барда, хәтәр бар дип, гомер иткән нәселен бирмәгән ябыз дошманга, өстәлен диләнне җирен. Ата-бабам эзе буенча сынау юллары киң, өстерим йөгеңне, өстерим үз йөгем белән тиң. Кыелма нәфрәт күзләрендә, кан тамырларында агадан, милләтем, телем, динем, чыныккан авыр заманадан. Үз телен оныткан, югалткан үзенең хәтерлә. Мин татар диеп горур-дәшәм, һәрбер кайнар сулышым белән сыгылма җилләрдә. Сыгылма син бер ялгыз түгел, мин татар диеп горур-дәшәм. Йоклаганнар уяныр өчен. Хөрмәтле тамашачылар, татар эстрадасында быелгы язгы ташкын менә шундыйрак яңа клиплардан гыйбарәт. Я, ничек сезгә? Мәгънәле җырлар белән матур клипларга булган сусавыгызны баса алдыгызмы? Әйтми калам бугай. Җырчыларның бит әле яңа җырлары моның белән генә төгәлләнми. Күпләр Инстаграмнарында премьералары турында хәбәр итте диярсез. Килешә. Тик ул җырларны сезгә клиплары да әзер булгач җыеп күрсәтергә булдык. Әлегә шулар. Табигатьтә ямьле яз җитү белән һәр кайсыбызның күңел җылысы да артсын иде дигән теләктә, мин Гүзәл Зиятдинова сезнең белән сау булашам. Кабат очрашуларга кадәр сагынып торыгыз.